Mana shular butunisi uruslar, boshqirdlar, mында totari da bordir, endi kim mында butunisi. Вот mana shular. Mana shularga narsa bor ekan shunda. Bizni xalqni qirg'irga borganlar. Mana shular bit endi o'zlarida ya tirik ola ya yo'q bit endi. Но зато Putin убер үшін bular на всё готовы. До такой степени низкий, блядь, нахуй. Үзеңне халкың үшін көрәшмәгән пидорас халык булырга нахуй нужно. Объясните меня. Вот нахуя. Сез нәрсә, шулай сакалларны куеп менә буналар, сакалларны куеп геройсызмы? Нинди нахуй сез геройсыз, куттак башлар, сез үләргә баргансыз, кеше үтерергә баргансыз, украиннарны үтерергә баргансыз. Шунардан сез куттагында герой түгел, блядь. Эт сиккәннәр. Sizlarni anagыз, atagız